Кәвәл авылында һәр елдагыча Кашману көнен зурлап бәйрәм иттеләр. Кечкенә авылда Шишмә янына халык күп җыелган иде. Кашману йоласын Теләчедәге Пукрау ширкәвеннән килгән Алексей атакай башкарды. Худа узы су өстендә дәше булайды, килегез барыгыз белемне тонын, акыллы тонын. Кәвәл авылы керәшеннәре Кашману бәйрәме белән бәйле бик күп матур йолаларын саклап калганнар һәм аларны буыннан буынга тапшыралар. Бу көнне алар милли киемнәрен киеп, туганнары, күршеләренә, үзләре Шишмәгә килә алмаган кешеләргә көянтә чиләк асып, Кашманган су ташыйлар. Суны изгеләндергәннән соң без шул суларны алып, авылдан йортларга кереп, менә шушы суларны ләшеп чыгабыз. Җырлыйбыз, бейбез, безне бик матур итеп каршы алалар, өстәлләр корып. Ел сайын менә суны изгеләндергәннән соң шушы обряд йола дип әйтәбез инде, су ташу йоласын үткәрәбез. Һәр өйдә краннан су агып торуга карамастан, эчәргә суны элеккечә көянтә чиләк белән Шишмәдән алып кайталар. Аларның сүзләренчә, Шишмә суы тәмле дә, сихәтле дә. Беренче тапкыр 70 елларда төшкән идем. Менә вата 16. Гади көндәгедә Шишмәгә төшәсезме хәзер? Төшәбез. Шишмә суы менә безгә шулай. Көн саен. Кашманган изге су үзенең структурасын саклый, моны галимнәр дә таный һәм беркайчан да бозылмый. Бу су бик күп җирләрдән дава, күз тиюдән булыша, өйне явыз кешеләрдән саклый дип ышана халык. Беренчеләрдән булып суны Марина Старостинага алып килделәр. Хуҗабикә кунакларны инде иртәдән үк милли ризыклар пешереп бәйрәм табыны әзерләп көтә икән. Рәхмәт кызларга, хөрмәт итеп килгәннәренә, олы кешене олы итеп санап, үзләре бер айга җитә миңа хәзер. Терлек булмагачлы бер айга җитә. Кашмануда Кәвәл авылында һәр өйдә мул табын һәм күңелле бәйрәм.